Эфирда Татарстанның көньяк чыгыш хәбәрләре, студияда Резида Шамсуллина. Исәнмесез, бүгенге программада. Беренче чиратта иминлек шәһәр башкарма комитеты һәм үсеш департаменты җитәкчеләренә торак йортларның подвалларын тикшерергә куштылар. Хоккейчылар тимер аякта түгел, махсус чанада хәрәкәт итә. Ознакайда беренче тапкыр следж хоккей буенча турнир узды. Саклагыч курчаклар, фетрдан тегелгән йорт хайваннары. Буларны барысында Татьяна Тумакованың кул эшләре сандыгында табып була. Шәһәр башкарма комитеты һәм үсеш департаменты җитәкчеләренә торак йортларның подвалларын тикшерергә куштылар. Бу хакта район башлыгы Тимур Нугуманов белдерде. Алар норматив хәлгә китерелергә тиешлеген ассызыклады. Бу янауларга каршы туру өчен кирәк. Каждый подвал персонально должны спуститься. Мы с вами. Вы персонально, наверное, к сожалению. Хорошо. Кирилл Федорович тоже в каждом подвале побывает, добиться того, чтобы он соответствовал. По центру города альтернативы давайте смотреть. Әлмәтнең Бирлик Азербайҗан диаспорасы әгъзалары һәм социаль яклау идарәсе хезмәткәрләре үз карамагындагыларга кунакка килделәр. Традицион акция Рамазан ае ахырында төп бәйрәмнәрнең берсе Ураза гаете алдыннан яки аннан соң уза. Хәйриячеләр физик мөмкинлекләре үзенчәлекле кешеләр, аз керемле һәм башка мохтаҗлар янына килделәр. Алар 10 гаиләдә булдылар һәм азык-төлек җыелмалары тапшырдылар. Шулай ук Әлмәт балалар йортында тәрбияләнүчеләр һәм хезмәткәрләр турында да онытмаганнар. Алар өчен зур хәйрия табыны әзерләделәр. Урсалы халкы микрорайонда барлыкка килгән шүплектән зарлана. Җирле халык сүзләренчә, шүпне йөк машиналары белән алып киләләр. Бирдә яшәүчеләр төшергән видео язмада автомобиль көпчәкләре, җиһазлар, капчыклар, тәрәзә рамнары күренә. Үсеш департаменты хәбәр иткәнчә, мөрәҗәгатьне төбәк операторына тапшырганнар. Әлмәтләр социаль челтәрләр аша шарлавыклы буаларда нефть топлары һәм нефть продуктларының көчле исе турында хәбәр итәләр. Урынга экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре чыга. Алар ягулыкның суга ничек эләккәнен ачыкладылар. Сотрудники департамента экологии и благоустройства. Экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре урынга чыгып, пычракның Болгар һәм Монтаж урамнарыннан яңгыр канализациясеннән агуын ачыкладылар, дип аңлатты районның экология һәм төзекләндерү департаменты директоры. Хәзерге вакытта белгечләр яңгыр коеларын тикшерүне дәвам итәләр. Һәр як үзенең талантлы шәхесләре, кул эш осталары белән горурлана. Зәй районында да андый кешеләр бик күп. Киләсе сюжет алтын кулы Татьяна Тумакова турында. Татьяна Тумакованың кул эшләре сандыгында нинди генә уенчыклар юк, саклагыч курчаклар, фетрдан тегелгән йорт хайваннары. Иске тукмаларга да яңа сулыш иреп, искиткеч гүзәллек булдыра ала ул. Һәр кайсының үз тарихы бар, барысы да күңел җылысын кушып кулдан тегелгән. Татьяна ханым алар турында сәгатьләр буе сөйли ала. Ә фетр дигән материал белән оныгын замана гаджетларыннан арындыру максатыннан мавыга башлый ул. Знаете, большая часть начала этим заниматься 10 лет назад, когда вышла на пенсию, когда мне стало больше свободного времени. Вот тогда. А фетром, конкретно фетром, 4 года назад, когда у меня внучка в 4 классе была, из-за внучки, чтобы ребенка от телефона оградить. Вот мы начали заниматься. Мало того, что у меня внучка стала шить, так ее подружка ко мне ходила вместо трудов. Курчаклары кул астындагы төрле материаллардан, тукма, җептән ясалган. Останың яңа тукмадан гына түгел, иске әйберләргә икенче сулыш иреүе дә игътибарга лаек. Кайбер курчакларында үзенең эчке халәтен сурәтли, кәефенә туры китереп тә тегә. Вот эта кукла, тоже считается берегом. Шьется она, вот у меня сшита из 2 нитки, то есть из льняного какого-то материала, из твердого, потому что она идет на основе скрутки. Видите, скручивается. Материал скручивается, делается здесь без иголок, в принципе, делаться должна эта кукла. Татьяна ханым курчаклар, уенчыклар тегәргә балаларны да өйрәтә. 2 ел Чаллы шәһәренә йөреп, махсус дәресләр алып барган. Бердән матурлык тудырсам, икенчедән кул эш белән шөгыльләнеп, җаныма тынычлык алам ди оста. Күңел җылысын салып башкарылган кул эшләрен күбрәк бүләк итеп бирә. Зәйнең күп кенә балалар бакчаларында, мәктәпләрдә, үзәк китапханәдә аның эшләнмәләре кадерле ядкәр булып саклана. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.
Ознакайда бірінші тапқыр слэдж хоккей бойынша турнир узды. Бұл паралимпия спорты, улшулық хоккей, әммә физик мүмкіндіктері шеклі кішілер үшін. Мұнда спортшылар темір аяқта түгіл, махсус шонада харакат ете. Турнирда 4 команда қатнашты. Ознакай, Әлмәт, Түбән Кама һәм Қозан спортшылары. Әлігі шара жеңген грант ақшасына ұйыштырылды. Ознакайда шонада ошық дүнияға деп исемленген слэдж хоккей фестивалі бірінші топқыр уздырылды. Бұзда Ознакайдан Олға, Қозаннан Акбар слэдж, Әлмәттен Нефтяник слэдж һәм Түбән Камадан Танека командалары ұшырашты. Ошылу тантанасында район башлығы Марсель Шайдуллин да қатнашты. Әлмәт һәм Ознакай орасындағы бірінші ойында қунақлар 7-0 исәбе белән җиңү яулады. Слэдж хоккей шақты еш спорт һәм күп кенә хоккейчылар өчен бу беренче җитди ярышлар. Инде бірнеше тапқыр республика турнирларында җиңү яулаган. Турнир бір көн ішінде узды. Аның нәтижелері бойынша Әлмәттән Нефтяник слэдж командасы бірінші орында, екінші орында Түбән Камадан Танека командасы, үшінші орынны Ознакай яулый, дүртінші орында Акбар слэдж. Гомуми білім беру учрежденияларында оқушыларға интеллектуаль һәм физик яктан үсеш алырга гына түгел, команда рухын формалаштырырга, авырлыкларны җиңәргә һәм куелган максатларга ирешергә ярдәм итүче чараларга аерым игътибар бирелә. Шундыйларның берсе кичә 16-нчы мәктәптә узды. Анда шәһәр мәктәпләреннән һәм урта махсус уку йортларыннан 160 кеше җыелды. Бирдә хәрби патриотик уенның муниципаль этабы узды. Ажаган 2-0 ул беренчеләр хәрәкәте проекты. 16 апрель көнне 16 мәктәптә 16 команда Ажаганга җыелды. В этом году движение первых Быел беренчеләр хәрәкәте Ажаганның барлык этапларының да төп оештыручылары. Әлмәттә муниципаль этап уза, аннары Бөгелмәдә зона этабы узачак. Аннан соң инде иң яхшы командалар үзләрен республика этабында тәкъдим итәчәк. Софта йөрү әзерлеге, тарихны белү, мылтыктан ату, автоматны тизлектә сүтүдән тыш, гомуми физик әзерлек һәм тактик медицина станцияләре дә булды. Кикбоксинг буенча 4-нче республика турниры Бөгелмәдә узды. Традицион рәвештә аны Татарстанның атказанган геологы Ринат Харисов истәлегенә багышлыйлар. Ярышларда Бөгелмә, Түбән Кама, Яршаллы, Нурла, Туймазы һәм Әлмәт шәһәрләреннән 140-тан артык спортчы катнашты. Соңгысын Родничок яшүсмерләр клубы тәрбияләнүчеләре тәкъдим итте. Әлмәт спортчылары үз категорияләрендә 4 3-нче һәм 1 2-нче урын алып кайттылар. Тағы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз.